Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Уәлиева, бүгінгі шығарылышның тәп темалары. Соқ булырға шақыралар. Күннәр жылыну белән түбәләрдән кор һәм боз сөңгеләре төшү куркынычы арта. Фронт ныклы тыл белән көчле. 7 штук инде үрдәк сеткаларына һәм хәзердә безнең эш дәвам итә садикта. Олысы кешесе хәрбиләргә гуманитар ярдәм күрсәтүен дәвам итә. Бәйрәмгә бүләк 8 мартта хатын-кызларга җәмәгать транспортында йөрү бушлай булачак. Батыр уллар үстергәннәр. Радмир Билеев хәрбиләрнең әниләрен һәм хатыннарын котлады. Бәяләр түбән, сыйфат югары. Түбән Камда язгы авыл хуҗалыгы ярминкәләре эшли башлый. Күннәр жылына түбәләрдән кор һәм боз төшү куркынычы арта. Әлеге чорда аеруча игътибарлы булырга һәм саклык чараларын күрергә кирәк дип кисәтә коммуналь хезмәткәрләр. Жилью идарәче компаниясе тәүлегенә 25-тән 45-кә кадәр торак йортларның түбәләрен чистарта. Эш барышын безнең төшерү төркеме күзәтте. Карабель урамындагы 28-нче йорт түбә кыйыкларында боз сөңгеләренең озынлыгы 1 метрга кадәр җиткән урыннарда бар. Бүген монда планлы чистарту узып баручылар зыян күрмәсен өчен аста техник күзәтеп тора. Эшкә керешкәнче йорт яны кызыллы аклы тасма белән әйләндереп алына. Күп катлы йорт түбәләрен идарәче компания карап торырга тиеш. Әмма фатир балконы кыегындагы кар, боз сөңгеләре өчен шушында яшәүчеләр җаваплы. Үзе чистарта алмаган очракта милекче идарәче компанияга язма рәвештә хат юлларга тиеш. За смену где-то от 25 до 40. Бер смена эчендә 25-тән 45-кә кадәр йорт түбәсен чистартабыз. Эшләр һава шартларына бәйле. Балаларга да биналар янында йөрүнең хәвефле булуын кисәтү зарур. Бу кагыйдә әлбәттә олыларга да кагыла. Машиналарны йорт тирәсеннән ераграк куярга, кисәтү билгеләре урнаштырылган урыннарны читләтеп үтәргә кирәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Гөлназ Җаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Бүген гүзәл затлар адресына котлау сүзләре һәм җылы теләкләр яңгырады. Түбән Кама химия технология институтында халыкара хатын-кызлар көненә багышланган бәйрәм концерты узды. Анда махсус хәрби операциядә катнашучыларның иң якын кешеләре, әниләре һәм хатыннары чакырылды. Хөрмәтле кунакларны Радмир Билеев сәламләде. Түбән Кама мэры сәхнәдән рәхмәт һәм тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Бәйрәм танылган җырчылар һәм иҗат коллективлары чыгышлары белән дәвам итте. Артистлар гүзәл затларны иң яхшы номерлары белән сөендерде. Сигезенче мартта хатын-кызларга җәмәгать транспортында йөрү бушлай булачак. Бу хакта Түбән Кама мэры Радмир Билеев белдерде. Аның әйтүенчә, әлеге карар халыкара хатын-кызлар көнен бәйрәм итү уңайнан кабул ителә. Бу гүзәл затларга карата хөрмәт һәм рәхмәт билгесе. Түләүсез йөрү барлык шәһәр маршрутларында, автобусларда, трамвайларда да булачак. Беренче төп документ Түбән Камда 12 яшүсмер Россия паспортын алды. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан тантаналы чара ЗАГС идарәсендә узды. Бәйрәм булгач теләкләр дә әйтелде, бүләкләр дә бирелде. Махсус хәрби операциядә катнашучы Лариса Нуриева һәм Эчке эшләр министрлыгының миграция мәсьәләләре бүлеге җитәкчесе Павел Ульянов мәктәп укучыларына чәчәк бәйләмнәре тапшырды. Беренчеләр хәрәкәт активистлары яңа паспортларын тышлыклар белән бизәде. Бәйрәм котлау сүзләре, музыкаль чыгышлар һәм викториналар белән үрелеп барды.
Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8 917 90 73 077. Кем ничек булыша ала? Түбән Каманың гуманитар ярдәм җыю пунктыннан халык өзелми диярлек. Белем бирү учреждениеләреннән эшмәкәрләр, пенсия яшендәге абый-апалар, олысы да, кечесе дә булдыра алганчы игелекле эшкә үз өлешен кертергә тырыша. Безнең төшерү төркеме килгәндә Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан үзәккә 60-нчы балалар бакчасы хезмәткәрләре, маскировка шелтәрләре, Атлашевлар гаиләсе солдатларга дип тегелгән эшкә киемнәрне тапшыралар иде. Теманың дәвамы алдагы материалда. Безнең балалар бакчасында яңа елдан бирле менә сеткалар үрә башладык. Маскировка шелтәрләре уру, бакча хезмәткәрләре белән ата-аналарның уртак эше ди тәрбияче. Эш барышын күзәтеп, нәниләр дә тасмаларны махсус корылмага бәйли башлаганнар. Хәзер барысы да җайга салынган. 7 штук инде үрдәк сеткаларына һәм хәзердә безнең эш дәвам итә садик. Әзер шелтәрләрне Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм пунктына тапшыралар. Монда халык өзелми, мәктәпләрдән, оешма предприятиеләрдән, пенсия яшендәге абый-апалар да киләләр. Атлашевлар гаиләсе мендәр, юрган тышлары, госпитальдәге солдатлар өчен эшкә киемнәр тегәләр. Этим мы занимаемся второй год. Тегү белән икенче ел шөгыльләнәбез, ярдәм кирәклеген телевизордан ишеттек. Башта мендәрләрдән башладык, аннары эшкә киемнәргә күчтек. Тукыманы шушында бирәләр, халык китерә. Әзер партияны тапшыралар, яңасына материалны алалар. Бүген дә ирле-хатынлы гуманитар ярдәм пунктыннан буш кул белән китмиләр. Тукыма белән битараф булмаган Түбән Камалар ярдәм итә. Волонтерларның эше шулай җайга салынган. Тиздән буларның барысы да алгы сызыкка һәм госпитальгә җибәреләчәк. Гүлия Нигъматуллина, Анастасия Шакирова, Буладзихан Шын, НТР яңалыклары. Түбән Камада язгы авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Җирле һәм Татарстанның төрле районнарыннан килгән фермерлар һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләре үз товарлары белән сөендерәчәк. Продукцияның ассортименты бай: ит, балык, сөт, йомырка, баллы ризыклар. Бәяләре түбән, сыйфаты югары. Пенсионерлар өчен ташламалар каралган. Шәһәрдәшләрне 14 мартта Южный урамындагы Магнит гипермаркеты янындагы мәйданчыкта көтәләр. Программада җырлы биюле чыгышлар, балалар өчен уеннар, чәй эчү урыны әзерләнгән. Сәүдә мәйданчыгы һәр шимбә көне иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр эшләячәк. Иртәгә Рамазан айының 16-нчы көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 6 мартта җомга көне кояш 6 сәгать 12 минутта чыга, сәхәр 4 сәгать 9 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 23 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Күп кеше ике нигъмәткә тиешле бәя бирми: буш вакытка һәм сәламәтлеккә." Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.